Нәғип аға, менә Фәти Бурнаш шәхесе турында сөйләшеп отырган, бик күп мәртәбәдә сөйләшкән бар, горурланып, ул синең авылдашың. Аннан соң инде Кырбикшеге дигән авыл, танылган авыл. Ул хәзерге Чувашия Республикасының Батыр районына керә торган Кырбикшеге авылы. Һәм менә шундый затлы китап чыгаргансыз. Менә шундый затлы китап язучы, галим үз авылы турында китап чыгарган. Инде язучыларның бөтенесендә хыялы барды, хыялында бар ул. Минем дә хыялымда бар. Мин дә тыйнак кына җыям, 15 ел тирәседер инде. Бөртекләп үзебезнең авыл турында, менә әни ягында авыл, һәм үзем туып үскән авыл турында да бөртекләп җыям, һаман җыеп бетерә алмыйм. Инде ишетүемчә, Нәғип ага, менә шушы китапка сезнең 50 ел буе җыйган хезмәтегез салынган дип тә ишеттем. Әйдәгез шушы китап турында, шушы сәхифәләрен ачып, гомумән Кырбикшегеннән нинди затлы шәхесләребез дөньяга килгән, һәм алар дөньяны ничек шаккаттырган, алай гына түгел, татар милләтенә ничек хезмәт иткәннәр. Әйдәгез шул турында сөйлик. O бик дөрес әйтәсәк, менә авыл тарихы язу гыйман алганда хәзерге заманда ул модага да кирде үзе, авыл тарихын язу дип әйтергә кирәк. Но күп очракта авыл тарихы язганда архив әйберләре булмый. Соңгы елдагы гына әйберләр килеп чыгалар. Бәй, аны бу инә белән кыю казу шикелле? Инә белән кыю казу шикелле. Менә архивны тапкан очракта да бүгенге кем белән тоташтыру өчен 1858-1850 елгы синең архив документлары булмаса, тоташкан кеше булмаса, бүгенге тоташтырып булмый. Син архив материалын табасың, ул буш, кызыгы юк аның. Ник дисәң, тоташтырып булмый нәселне. Менә минең ничек дип әйтергә кирәк, дөрес әйтәсең, 50 ел гына да түгел, гомумән алганда мин теге беренче классларда укыганнан соң җыелган информация миндә бар, теге авыл турында ишетелгән, белгән, шулар җыелып килгән минем дә. Аннан соң безнең әти Фасхетдин Каштанов дип әйтегәндә, күренекле агроном, Мәскәүдә ВДНК ниләрендә кемеш медальләр алган кеше, кукуруза һәм бәрәңге уңышларын алган өчен дип әйтик. Хәтта Мәскәүдән килгән иде бик теге министр, ничек ул бәрәңге уңышларын булдыра. Килгән, Мәскәүдән килгән безнең авылга әтинең фотографияларын чыгып киткәндә кире кайтарып бирмәде ул фотографияларны. Менә шундый. Шуннан соң безнең иң кызыгы да шунда, безнең нәселдә язучы, ике язучы бар дип әйтгәндә. Берсе Зәйнәп апа, авыл тарихы турында очеркларда язды инде ул. Аннан соң гомумән алганда менә бик әдәбият укытадыр иде ул, укытучы. Зәйнәп укытучы, Даутова, Зәйнәп Даутова безнең. Монда менә Даутовлар тармагы да бар. Шәҗәрәдә. Даутовлар тармагы да бар. Даутовлар тармагы да бар. Алар безнең күренекле авылда санала Даутовлар инде. Безнең нәсел алар белән бәйләнгән, менә шул Даутовлар белән бәйләнгән. Менә мин Даутовларның нәселе шул ук 1700 еллардан алып бара, архив ниләре буенча. Фәтки Бурнашныкы безнең бәйләнгән 1647 елдан бирле безнең авылга килеп урнашкан кешеләр арасында Бурнаш дигән кеше бар. Бурнаш дигән, Бурнашев, кеше дигән, Мамадалейкум Бурнаш дигән шундый кеше бар. Бу авылның иң төп тарихыннан ук башлана. Иң төп тарихыннан ук башлана. Менә шуннан безнең Зәйнәп апа язады, безнең әти менә безгә язып калдырды. Безнең әти амбарный тетрадь дип безнең дәфтәр, теге юан 200 битлек. Безнең ул дәфтәрдә үзенең яшәй өчен язган инде ул. Аннан соң үзе ягыннан шәҗәрә, әни ягыннан шәҗәрә. Аннан соң колхоз тормышы, ул колхозда гомере буе эшләгән инде. Менә безнең авылда ул бердән-бер кеше гел урында шундай урыннарда эшләгән, клубта да эшләгән, ул зав клуб булып, аннан бригадир булып та эшләгән.
гомере буе аннан соң агроном, главный агроном, теге баш агроном дип әйтгәндә, аннан соң колхоз председателе, сельсовет председателе, менә бөтен ниләрдә эшләп алган кеше дип әйтәсе безнең әти. Шуннан ул менә язып барды дневник. Кен сайын менә температураны, җил нинди фәлән тигән дип язып бара, теркәп бара дәфтәргә. Авылдан нинди хәлләр булган колхозда, дип әйтик. Нәселдән нинди хәлләр булган, нинди нәселләр булган, барысы да теркәлеп барган. Шуннан соң аларны күчереп, пенсияга чыккастан күчереп, эш дәфтәргә язды күчереп. Үзенең архивына. Менә әти миңа васият итеп әйткән, бу минде язып калдырдым инде сезгә ди. Анасы бит Нәкыйб агый, сез алай гына әтиегез теркәп калдырган көндәлек менә бу ниләр белән генә шикләнмисез. Һаман да шушы кыр бикшегендә яшәүче авылдашларыгызның име төбенә төшеп име нәсел шәҗәрәләрен өйрәнеп, асы бер хәлиме. Анасын әле бит менә ул кем әйтмешли ярты гасыр дәврендә кая гына барсагыз да шул бөтен Советлар Союзындагы шул Мәскәүне әйтик, безнең төп архивларыбыз бит инде. Аларда туплап име. Менә анасын бит аның кыр бикшеге дигәчтә күшек белән авылларда бик көчле авыллар. Көчле. Гаҗәеп көчле. Әйтик, шын Мишәр авылларында име. Шыгырдан авылында без Шыгырданда укып җирдән без Шыгырданда 3 ел укыдым. 7 чакрым барам, кайтам, Шыгырданда җиреп укыдык. Аны мин белгән менә Чүти авылында үзе берне име. Чүти авылы. Мен ул яклар бик кызык. Һәм менә шул китапны бер төрлегенә әйтеп, менә шушы Совет чорынгына чагылдырып булмый бит. Тирән, аны хәзергесендә элекке менә шушы чагыштырмача тарихын дип әйтик. Анар тирән тарихында өйрәнеп бу китапка сыйып та бетмәгәндер сезнең. Монда 7 шәҗәрә, ул аны китап, ул төптән алып, 7 шәҗәрә төптән алып дип әйтергә кирәк. Менә 12 ни дигән сүз буын. 12 буын. Шуңа без башкаларны бик башка вакытта сөйләрбез. Менә Каштаннар нәселеннән шушы китапның берлешендә бит инде Каштаннар име. Шуларга тукталып китик. Төп менә. Каштан дигәндән ул кызыклы гына әйбер. Безнең Сагыдетдин бабай. Сагыдетдин бабай күренекле кеше була. Ну, сәүдәгәр, күпес дип әйтә, сәүдәгәр. Аның 2 йорты була, 2 этажлы, 2 йорты. Кушир диләрендә, кушир. Аннан соң ул бик матур киенеп йөри, җырлыйм, аның тавышы моң. Аннан соң гармунда уйный. Кишләрен менә бу тора тау башына. Һәм авыл эшенә таралсын өчен гармунда уйнап җырлап утыра. Һәм матур киенеп йөри. Шуннан аңа куштан дигән кушамат кушканнар. Менә куштаннан Каштанга. Аны монда Татариядә аңламаска булдыралар куштан дигәндә. Бездә менә куштан дигән шул инде ул менә кеше матур җырлый, матур уйный һәм чибәр киенеп йөри, киязле. Менә куштанның чын мәгънә, бездә бит куштанны башка төрлерәк. Кимсетен нитебрәк әйтә. Ирония белән әйтә. Ирония белән әйтә. Монда безнең ул матур мәгънәдә менә. Шулай итеп Хәтта безнең нәселдән дип әйтергә кирәк, бабай нәселенә була. Казакстанда оперный җырчы, оперный Җәмилә дигән оперный җырчы бар. Аннан соң аның әнисе дә җырчы. Ул заманында менә безнең двоюродная сестра була инде ул, Халида исемле. Татарстан вәкаләтендә консультант булып эшли. Үзебезне башладык бит, язучыларыбыз һәммәсе дә хыяллана үзенең туган төбәге, үзенең нәселе турында китап чыгару. Ул инде әлбәттә язучы яза икән, җиренә җиткереп яза. Һәм менә шулай сезнең шикелле Мәскәүне дә бара, 20 төрле архивлардан эзли үзенә мәгълүматны. Менә безнең яшь тарихчыларыбыз дип әйтик. Каләм тибрәтүчеләребез, гомумән үзебезнең милли мирасыбызны саклаучылар өчен киңәшегез ничек? Нидән башларга менә шушы китап җыюны? Сезнең шикелле 50 ел буе дәвамында бит яшьләр бик түзмәс, сез сабыр име. Хәзер интернет заманы. Менә ничек башлап җибәрергә яшьләр өчен бер киңәш бирегез. Аның өчен үзеңнең авылны яратырга кирәк. Шул вакытта синең бөтенесе дә барлыгы кирәк. Яратмыйсың икән, син ул мәсьәлә турында уйламыйсың.
уйласаң, эшләп була. Вот, уйларга, менә мин гел авылга кайтып йөрим, информация җыела шуннан. Шул вакытта гына ешрак авылга кайтырга кирәк. Үзеңнең авылыңны карарга, ярдәм итәргә мөмкин булган кадәр. Шул вакытта менә авылның тарихын матур иттереп язып була. Бу китапта менә мәсәлән әйтик, монда фольклор да бар теге, монда бар шагыйрьләр дә бар. Авылга исем дә менә кыры аңлашыла. Бикшек, бишектәнме? Ничек килеп чыккан ул Бикшек? Ул бик матур исем. Архивтан эзләп таптым мин, шундый була посол. Алтын Урдадан Мәскәүгә. Илчелек була. Бикшек. Әйе. Менә шушы Бикшеккә яшәр өчен Бәкшек. Шушы кешегә мин уйладым биргәннәр җир. Теге элекке заманда кешегә бирә торган ала җир, ошты үзен яшәтер өчен. Менә шуннан менә безнең Канаш янында ике авыл бар, Большие һәм Малый Бикшек дигән. Менә ул аның җирләре булган ул. Шул кешегә бирелгән җир дип саныйм мин. Ник дисәң, чуваш телендә Б хәрефе юк. Аларда П хәрефе, алар Бикшек диләр безгә. Бикшек түгел, Бикшек. Бунда Бикшек дигән, бу шушы Бикшек дигән, Бикшеккә бирелгән аның авыллары. Бәкшек. Менә шуннан килеп чыккан безнең авылның исеме. Менә гаҗәеп. Һәм инде бу документальный архив материалы белән табылган. Сөйләшә торгач, һәм инде сез аны язгансыз, нәкъ Алтын Урда журналына килеп төштек. Алтын Урда. Һәм менә һәр авылның шундый нигезе бар, тамырлары бар. Тамырларыбызны онытмыйк. Тамырларны онытмаска кирәк. Рәхмәт. Дөрес әйтәсең.